Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu. Cemaat, min sizin için bu çalışında muhtasar imla muallimi kitabı boyunca 5. kaidenin ikinci dersin devam edelim. Hazırki dersimde biz qararбыз qaidəyə xilaf yazılğan cümlələrini мен оларны оқып шығам. Sizге оларның xilaflığını табырға керек булачак. Cümlələrini һәм сүзләрне төзәтергә кирәк булачак. Һәм аннары киләсе дәресебездә без аны тикшерербез. Ошбу cümlələrini, ошбу сүзләрне монда шактый күп хата калдырылган. Аллага тапшырдык, киттек. Фатихадан китап алган идем. Беренче. Бер бите төшкән икән. Безнең бер мугаллим шумадан алган. Сагыйд хәзрәт үлгән икән. Үлеме шумадан диләр. Атдан егылып аягы сынган. Рәхимдән хат алгач миндән дә сәлам яз. Зәкир зинданга кергән иде. Инде чыккан. Ошбу cümlələrini укыдым. Сезгә ул cümlələrini төзәтергә кирәк булачак. Һәм аннары киләсе очрашуда без ул cümlələrini тәхлил кыларбыз. Мөхтәрәм җәмәгать, мин бу cümlələrini калдырырмын үземнең Patreon'da. Һәм анда кирегез. Бәлки миңа каһвә дә сатып алырга була. Булай рәхим итегез. Шәрехләрегезне калдырыгыз һәм ошый билгеләрен куегыз. Язылырга онытмагыз каналыма. Киләсе очрашуларга кадәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.